Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Кыйммәтле машиналарга акча бар, салым түләргә юк. Значительная сумма налога от 30 тысяч рублей до 100 тысяч рублей. Салым буенча әҗәтләр исемлеген кемнәр тулыландыра һәм ни өчен булмаган милек өчен түләү кәгазьләре килә? Гөлнас Сайфетдинова шул хакта. Шатлык дип аталган кибет бирдә яшәүчеләргә киресенчә шатлык китерми. Монда туалет ясыйлар, бөтен бик күп исерекләр булалар. Дөреслекне алар Страсбург судыннан изли. Бу хакта Шаллыдан Илшат Аюпов. Ни өчен һаман фатир ачкычларын уйнатмыйлар? 5 елдан артык 60 ел китте инде. Договор буенча бит 3 ел дилгән. 30дан артык кешенең дәүләт торак фондына тагын нинди дәгъвалары бар? Очрашудан Гүзәл Әлимова. Татарстанда соқтырылған 5 миллион тонна икмәк алар хезмәте. Минем өчен рекордлы ел булды. Иң яхшы комбайнчылар белән Нияз Рахман очрашып кайтты. Фатирлар күптән юга салым килә. Татарстанлылар булмаган милке өчен түләү квитанцияләре ала башлаган. Хатларга ышансаң, кемгәдер кайчандыр сатылган фатир машина эчендә түлисе. Икенче берәүләр квитанцияләрне бөтенләй алмаган һәм буларның эшенә 1 декабрьгә кадәр чыгып өлгерергә кирәк. Шуның аркасында салым хезмәтләрендә чират. Бу хәлнең сәбәбе нидә һәм ни өчен түләдә тынычлап йокла дигән сүзләр хәзер аеруча көн кадагында. Гөлнас Сайфетдинова. 11 елда сатылган 2 квартирабыз. Шуннан бирле бер налог килмәде. Бу ел шуңа налог китерделәр. Хәзер милекнең юклыгын исбатлап йөриләр һәм андыйлар шактый. Чиратта торганда дуслашып та бетәләр. Булмаган фатир машина өчен түлисе килми бит. Руслан Хусейновның 2013 елда сатылган транспортына салымны хәзергесенә кушып язганнар. Аңласаң аңла, аңламасаң салым бүлекчәсенә кил. Менә мондай справка калдырдым. Менә быел тагын килдем. Киләсе елга килегез. Компьютер бит ул кеше түгел, ул җалга шуы невозможно. Значит, ул былтырларда документын китереп бирмәгән. Шул гына чиракта. Ул килеп әйткән, может быть. Ну, китереп бирмәгән документны ГИБДДдан справка бирәләр. Квитанцияны үзләре сорап килүчеләр дә бар. Хәзер күпчелек 1 миллион 600 мең кеше салым кәгазен конвертларда ала. Югалган чираклар да бар. Калган 700 меңнең шәхси кабинетына электрон документ җибәрәләр. Әмма барысы да аннан куллана алмый. Шәхси кабинетларын ачканнар, парольларын или югалтканнар, или алар пароль алып та оны обновлять итмичән генә калдырганнар. Шундый ук хәл Чаллыда да квитанция алмаганнардан монда зур чират барлыкка килгән. Татарстан халкы түлисе салымның гомуми күләме 6 миллиард ярым сум. Шуның саллы өлеше транспорт өчен салынган. Милек өчен салым 1 миллиард ярым сумнан арта, иң соңгы урында җир салымы. Бу сумманың әлегә 5тән 1 генә җыелган буталчылыкта аякчала, халык та ашыкмый, соңгы көнгә калдыру канга сеңгән. Бүген республиканың баш салымчысы кыйммәтле машиналарда йөрүчеләргә шәхсән мөрәҗәгать итә. 3 миллион сумлык машиналарга акча табыла, салым түләргә юк. Достаточно значительная сумма налога от 30. Андый транспортка салымнар 30 меңнән 100 мең сумга кадәр артыграк та булырга мөмкин. Аннары транспорт салымы буенча әҗәтләр җыела. Узган ел 2 миллиард сумны вакытында җыя алмадык. Мәҗбүри чаралар кулланырга туры килә. Башта кисәтәбез, аннары суд приставлары аша эшлибез. Уларда пенилар да арта. Бурычның 100 сумына көненә 3 тиен өстәлә, 100 мең сумнан 300 сум. Гөлнас Сайфетдинова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Үз хукукларын яклау өчен Европа судына барып җитәләр һәм 1500 евро компенсация алуга ирешәләр. Әмма ишек алдындагы кибетне сүттерә алмыйлар. Чаллының 42-нче бистәсендә яшәүчеләр йорт янындагы шатлык сәүдә үзәгенә каршы көрәшә. Ага 11 ел сузыла, әмма тәмамланырга уйламый. Ни өчен алар эшне яңадан башламакчы? Илшат Аюпов. Магазин построен на детской площадке. Мы были против строительства этого магазина. Әлеге кибет 2006 елда төзелгән. Якын-тирә йортларда яшәүчеләр ул вакытта ук йөзләгән имза җыеп аңа каршы чыга. Дөреслекләрен исбатлап Чаллыда 2, республикада 3 коллегия судын оталар. В марте 2008 года бывший председатель Верховного суда Республики Татарстан Баранов 2008 елда республика югары суды рәисе әлеге карарларны кире какты. Югарырак инстанцияләрдә дә яклау тапмагач, без Европаның кеше хукукларын яклау буенча судына мөрәҗәгать иттек. Европадан җавапны 8 ел көтәргә туры килә. 2016 елда Страсбургтан үзләрен аклаган хат алалар. Анда шикаят биргән 3 кешегә дә 1,5 евро күләмендә компенсация тиешлеге язылган. Әлеге акчаларны Россия юстиция министрлыгы аларга инде түләгән. Ә балалар мәйданчыгында кибет үз урынында һәм эшләвен дәвам итә. Шатлык дип аталган кибет бирдә яшәүчеләргә киресенчә шатлык китерми. Ул балалар мәйданчыгында урнашкан. Бирдә спиртлы эчемлекләр сатылганлыктан ниндирәк вазгыять хөкем сөргән аңлавы авыр түгел.
Монда туалет ясыйлар, бик күп исерекләр булалар. Төне буе тавыш, бөтен жительләр страдать итәләр. Пожалуйста, примите меры, шы магазинга алып куйсыннар бу магазин, ул безгә кирәк түгел. На этом месте, конечно, лучше бы более благоустроено. Бу урында балалар өчен спорт корылмасы булсын иде. Кибетнең хуҗасы белән күрешеп булмады. Бина арендага бирелгән. Аннан вакытлыча файдаланучы үз ягыннан нинди дә булса закон бузу очрагын күрми. Есть администрация города, есть правоохранительные органы, прокуратура. Шәһәр администрациясе бар, хукук саклау органнары, прокуратура. Нәрсәдер дөрес түгел икән, закон буенча эш итсеннәр. Без каршы түгел. Александр Афанасьев бу гамәлне законсыз дип исәпли. Ул балалар мәйданчыгыннан кибетне сүтеп алуларын таләп итә. Күптән түгел шәһәр прокуратурасына гариза юллаган һәм хәзер җавап көтә. Чаллыдан Илшат Аюпов, Альберт Шәфигуллин, Яңа гасыр каналы. 30-дан артык кеше фатир даулый түземлекләре беткәч, бүген алар дәүләт торак фондына килде. Бу социаль ипотека программасында чират торучы бюджет учреждениеләрендә эшләүчеләр 982 кешегә сентябрь аенда ук фатирлы буласыз дип вәгъдә биргәннәр. Тик һаман юк. Салават күперендәге 2 йортның быел өлгермәячәге билгеле булды. Торак көтүчеләрне бүген тагын нәрсә дип юаттылар? Шырашудан Гүзәл Алимова. Быел квартиралы булабызмы, юкмы, шул сорау борчый безне. Договор буенча бит 3 ел дилгән. Уже артык узып китте, без күпме көтәргә була безгә. 30-дан артык кеше рәхәт тормыштан фатир даулап йөрмиләр. Көтәргә кушылган 3 ел узган, сабыр канатлары сынган. Ел ахырына кадәр 1840 фатир кулланышка тапшырылачак дисез. Гарантия бармы? Аның ничәсе бюджеттагыларга биреләчәк? Бюджетники по оказанию еще раз по соципотеке. Ел ахырына кадәр 2017-дә фатир алырга тиешле гражданнар барысы да тораклы булачак. Кайбер йортлар өлгермәсә дә фатирлар җитә. Борчылырга урын юк. Дәүләт торак фондындагылар ноябрь-декабрь айларында Салават күперендә 5 йортны файдалануга тапшырабыз дип ышандыра. Проблемалы саналган 11-дә эштә ел азагына тезелеп бетәргә тиеш. 2 объект киләсе елга калачак. Ике йорт быелга өлгерми 11-дә 1, 11-дә 5-нче объектлар аның подрядчы оешмасы ПСО Казан. Быел бюджет учреждениесендә эшләүче 1000-гә якын кеше фатир алырга тиеш, тик безне конкурста катнаштырмыйлар диләр. Башка категориялар фатирларны алдан ук сайлый ала, ә безгә калдык пыстыкларны тәкъдим итәләр. Ни өчен бюджеттагыларга югары катлар гына калдырасыз? Байлар да бит пентхаусларда яши. Торак фондындагылар бүген дәгъва белдерүчеләрне шулай дип юатты. Жить выше, со свежим воздухом и прекрасным видом, это даже лучше. Әзер йортлардан бюджеттагыларга ничәшәр фатир бирәчәкләр. Графикны сайтка куюны таләп итәләр. Очрашу бүген 1 сәгатьләп барды. Пока үземнең личный страницамда күрмим выигранный квартира, мин ышанмыйм. Если до 15 декабря вопрос не решится, әгәр 15 декабрьгә кадәр бер нәрсә дә хәл ителмәсә, дәүләт торак фонды янына палаткалар белән киләчәкбез. Яңа елны монда каршыларга. Бүген дәүләт торак фондына очрашуга килүчеләргә әлегә күршеләре өчен шатланып торырга куштылар. Иртәгә Салават күперендә 12-дә 1-нче йортны файдалануга тапшырачаклар. 425 фатирның ачкычлары инде уйнатылган. Гүзәл Алимова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Республикадагы авыл клубларына һәм музейларына яшь белгечләр кирәк. Район мәдәният үзәкләренең автомобиль паркын яңарту зарур. Мәдәният өлкәсендәге әлеге проблемаларны Дәүләт Советы Мәгариф милли мәсьәләләр комитетының Питрәч районындагы күчмә утырышында уртага салып сөйләштеләр. Җыелыш башланганчы депутатлар авыл клубларының хәлен үзләре барып күрде. Авылны ни яшәтүен хәбәрчебез Фәйрүзә Мәҗитова да белә. Ортасына өр-яңа клуб салып куйгач, әбиләр дә сәхнәгә чыккан. Хәзер алар Карповские бабушки төркеме. Көндез эштә, кич клубта уза. Кышчылык фабрикасында тракторист булып эшлим. Буш вакытларымда менә яраткан гармонымда уйнарга яратам. Егет белән кыз 10 ел йөрсәләр дә, без кызны барыбер урлабыз! Җырдагыча Шәлидә кызларны хәзер дә урлыйлар. Авыл халкы йолаларны саклый. Безнең бер проблема бар инде, ул гармончы мәсьәләсе дә әле. Мәдәният йортына бер яртыгына ставка булса да шул гармончы мәсьәләсендә хәл итсәләр, югарыдан бик әйбәт булыр иде. Монда яшь белгечләр кирәк. Акашчакова авыл клубына ремонт, биредә 18 түгәрәк эшли. Мәдәният йортында эшләүче ул үзенең эшен җиренә җиткереп эшли икән. Әгәр дә ул кешене магнит кебек тартып тора ала икән, бу инде андагы ул авылда җырлыйлар да, ул авылда бииләр дә, анда кул эшләре белән дә шөгыльләнәләр. Татарстанда 4000-гә якын мәдәният оешмасы бар. Белгечләргә хезмәт хакын арттырганнар. Клуб мөдиренең хезмәт хакы 18-дән 22 меңгә кадәр. Ә шишеләсе мәсьәләләр бар әле. Аларны комитет утырышында кузгаттылар. Клуб салу, мәдәният йорты салу бер нәрсә, ул җиһазланганмы?
Музыка уен кораллары бармы, киемнәр җитәрлекме? Һәм башкалар. Менә шулар булмаса, клуб салып куеп гына билгеле авылдагы культураны үстереп булмый. Борынгы юла гырыф-гадәтләрне авыл саклый. Ләкин бүген бетүгә барган авыллар үзләре ярдәмгә мохтаҗ. Яшьләр кирәк. Аларны кызыктырып кайтару алымнарының берсе өстәмә пособие түләү. Әйтик, мәдәният хезмәткәрләре өчен ул законда бар, гамәлдә үтәлми. Түбәндәгеләрнең хәлен югарыдан хәл итү мөһим. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың иң яхшы 100 комбайнчысы бүген Казанга җыелды. Алар 100 мең сумлык премия иясе. Бу бүләкне президент Рөстәм Миңнеханов урак башланганчы вәгъдә иткән иде. Ул чакта премия хәтта хатын-кызларны да руль артына утыртты. Кыр эшләре тәмам, бүләкләрне барлар вакыт. Аларны бүген игенчеләр сараенда тапшырдылар. Республиканың алтын командасы белән Нияз Рахман да танышты. Погода более-менее была, комбайн не ломался. Нурлат районының Сулейманов хуҗалыгыннан килгән Владимир Никитин 5000 тоннадан артык икмәк суктыра. Техника һәм һава торышы булышты ди. Кырдарны ул инде 32 ел гизә, ләкин бу ел рекорд куя үз категориясе арасында гына түгел, ә барлык комбайнчылар арасында. Что-то в 6 часов. Иртәнге 6-да без беренче бункерны бушата идек. Шулай төнге 2-гә кадәр эшләдек. Көн сайын техника яхшы барганда 2000 центнер суктыра идек. Әйдәгез хәзер соннарга күз салыйк. Быел Татарстан буенча барлыгы 5 миллион тоннадан артык икмәк суктырыла. Әлеге кыр эшләрендә 3500 комбайн катнаша, шуларның 300-е чит төбәкләрдән җәлеп ителә. Нәтиҗәдә 4 категория буенча җиңүчеләр ачыклана. Бүген 200 иң яхшы комбайнчы 100 мең сум күләмендә президент грантларына лаек булды. Шарафиев Ильгиз Ильгизарович, Азнакай. Уңыш батырлары бүген Казанда министр Марат Әхмәтов кулыннан мактау дипломнары ала. Президент гранты турында билгеле булгач, бу безгә тагын да тырышыбрак эшләү өчен этәргеч булды ди комбайнчылар. Башлык соңрак җитеште, яңгырлар явып торды. Монда инде кояш һава торышы булганда без вакытны әрәм итмичә соңга калып эшләп тә, иртәрәк чыгып эшләп тә, шулай торып эшләдек һәм уңышлы вакытында җыеп алдык. Бүләкләре безгә киләчәккә зур стимул бирә эшләү өчен. Зур көч бирә бу безгә. Тагында менә киләчәк яшьләребезгә үрнәк, тагында ныгытып эшләргә, алар өчен сабак бу. Урак вакытында комбайнчылар гына түгел, районнар да үзара ярыша. 2017 елда гектарыннан иң күп уңыш алучылар Зәй, Нурлат һәм Сарман булса, иң күп соктыручылар рәтендә беренчелеккә буа чыга. Бу уңышлар нигезендә әлбәттә комбайнчылар хезмәте зур ди Марат Әхмәтов. 200 лауреат исемле без конкурс игълан иткән идек. Республика дәррәү кушылды бу ярышка. Һәм бик күпләрегез сез генә түгел, әле бу аудиторияда катнашмаган меңләгән башка игенчеләребез бик тырышып хезмәт итте. Уңыш амбарга керсә дә эш бетте дип мич башына менеп ятмый алдынгы комбайнчылар үзләренең хуҗалыкларына таралып, башка техникага күчеп утыралар, чираттагы уракка төшкәнче. Нияз Рахман, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Татарстанның яшь режиссеры фильмнарын Германиядә күрсәттеләр. Һәр кадр шул кадәр матур, безнең авылларны искә төшерә. Татар мәдәнияте кино аша Европага ничек тәрәз ача? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Иң күп көч таләп итә торган спорт төрендә җиңүчеләрне ачыклыйлар. Инде спорт төренә шугыллансында, ул аның төбе дип әйтергә кирәк, нигезе булып тора бу спорт төрләренең. Кир күтәрү ярышларында Илдар Сафилин да үз көчен сынап карады. Сәяси хәлләргә битараф калмаучы яшьләр IT паркка җыелды. Бүген анда елда уздырылучы политзавод проектын башладылар. Быел 900 кешедән гариза алынган, нәтиҗәдә 100 сайлап алыначак. Гадәттәгечә политзавод проектына Татарстан Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин ачып җибәрде. Чараның максаты сәяси тормышка битараф булмаган яшьләрне тәрбияләү. Проект җиңүчеләре бүген депутат ярдәмчеләре буларак хөкүмәт органнарында хезмәт куя. Кеше белән эшләү, халыкара мөнәсәбәтләре ничек, гомуми республика эчендәге сәясәтне аңлау, конституция нигезендә, законнар нигезендә яшәү, тәрбияләү, үз-үзен һәм яшьләрне, бу мәсьәләләр бүген көндә олы дәрәҗәгә күтәрелде һәм шушы проект нигезендә яшьләребез моңар тартыла. Коммуналь түләүләрдәге үзгәрешләр ни өчен халыкны куркыта һәм шәкәр диабеты белән көрәшер өчен җәмәгатьчелекнең акчасы ник җитми? Бу хакта бүген иҗтимагый һәм дәүләт оешмалары вәкилләре бергә утырып сөйләште. 1 декабрьдә Казанда коммерцияле булмаган оешмаларның 4нче кырылтае узачак. Бүген исә анда яңгыраячак мәсьәләләрне Дәүләт Советында узган секциядә карадылар. Теманы Ойзат Шаймарданов дәвам итә.
Звоню насчет уборки. Уборка двора здесь. Галина Абишир гасыр шушы йортта яши. Заманында ул әлеге өйнең старший булган. Вакыт белән күп әйбер үзгәрде ди. Хәзер коммуналь хуҗалыгы өчен түләүләрне турыдан-туры бердәм исәп счетына юнәлтү турында сүзләр йөри. Бу яңалык Галина әбинең дә билгесезлектә калдырган. Нам-то все это лишняя нагрузка. Бу безгә артык йөк кенә. Хәзер бөтенсен бергә түлибез. Утка, суга, җылылыкка айрым түли башласак, катлаулы булачак. Билгесезлек бит. Хәзер дәүләт думасында торак коммуналь хуҗалыгы түләүләрен идарәче компаниягә түгел, турыдан-туры бердәм исәп счетына юнәлтү закон проекты карала. Бу хакта бүген дәүләт советында коммерцияле булмаган оешмалар җыенында да сөйләштеләр. Җәмәгатьчелек үзгәрештән курыкмаса кирәк ди. Здесь не пугает, здесь... Бу куркыта торган яңалык түгел, торак түләүләре идарәче компаниягә китәчәк, ә коммуналь хезмәтләр турыдан-туры ут, су, җылылык бирүчеләрнең үзләренә барачак. Киресенчә, бу эшне җиңеләйтәчәк. Коммуналь проблемалардан кала коммерцияле булмаган оешмалар башка мәсьәләләрне дә күтәрде. Бүген дөньяда шикәр диабеты авыруы белән көрәш көне. Татарстанда яшәүче һәр 10нчы кеше шул авырудан интегә. Махсус фонд көрәш өчен дәүләттән ярдәм сорады. Кирип утырырга бинабыз юк. Килгән кешеләрне каршыларга, кайдадыр утыртырга, аның өчен без аларны чакырабыз. Я берәр супермаркеткә, я урамда, җәй көне ярый җылы вакыт иде. Без урамда күрешәйдек алар белән. Әмма ләкин безнең бинабыз да юк, йөрүгә транспортыбыз да юк. Без исеменә хат яздык. Бүген яңгыраган тәкъдимнәр соңрак бергә тупланачак. 1 декабрьдә узачак 4нче форумда алар дәүләт җитәкчелегенә дә юлланыр дип көтелә. Айза Шаймарданов, Филшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Баланы нинди очракта ата-анасыннан аерырга мөмкин? Кыйнаган, карамаган ата-аналар белән ничек көрәшергә? Бүген бөтен ил буенча ялгыз пикетлар узды. Анда катнашучылар баланы җитди сәбәпсез гаиләдән алуга каршы. Урамга чыгуның да сәбәбе җитди. Россия югары судының бала хокукларын яклау белән бәхәсле эшләрне хәл итү турындагы карары бар. Ул баланы гаиләдән аеру очракларын киңәйтә. Ләйсән Сабирова моны яклаучыларның да, каршыларның да фикерен тыңлады. В законодательстве достаточно оснований для того, чтобы изымать детей и у алкоголиков. Кулда плакатта таләп, гаиләләргә басым бара дип саный кайбер ата-аналар. Бу карары белән Россия югары суды балик булмаганнарны яклаучыларның вәкаләтләрен киңәйтә дип саный алар. В октябре был опубликован проект. Октябрьдә Россия югары суды пленумы карары проекты дөнья күрде. Ул опека хезмәткәрләре тарафыннан балаларны гаиләдән аеру буенча законсыз рәвештә кулланылган тәҗрибәне гамәлгә кертә. Без моңа каршы җәмәгатьчелек игътибарын җәлеп итәргә телибез. Яңа документка каршы чыгучыларны баланың иминлеге һәм сәламәтлегенә зыян китермәгән гамәлләрнең дә хукук бузучыларына тиңләшү борчый. Гаиләдәге мөнәсәбәтләр дә бала хукукларына янарга. Бармак яунау яки тавыш күтәрү дә балага карата кырыс мөнәсәбәт категориясенә кагылырга мөмкин. Җәмгыятьне проекттагы берничә пункт борчый. Әйтик, опека хезмәте бала иминлегенә куркыныч янаган очракта кичектермичә аны гаиләдән аерала, әти-әни хокукыннан мәхрүм ителә. Проект берничә тапкыр каралды. Россия президенты да гаиләгә нигезсез кагылырга ярамый дигән иде. Әмма яңа закон язучылар суд карары инде 20 ел үзгәртелми ди. Янәсе бәхәсле мизгелләр арткан. Россия бала хокуклары буенча омбудсмен Анна Кузнецованың моңа кадәр ювеналь юстиция турында әйткән фикерен китерәбез. Россиядә система кискен каршы кабул ителү хакында белдерә. Тот вариант ювеналь юстиция. Көнбатыш илләре тәҗрибәсен кулланырга теләйләр, әмма безгә ювеналь юстиция варианты туры килмәй. Балаларны гаиләдән аеру маразмга әйләнгән очраклар шактый. Без хәзер киресенчә балаларны тәрбиягә алган гаиләләр институтын үстерергә тырышабыз. Бала мәнфәгатьләренә куркыныч яны икән, димәк, уртага салып сөйләшергә кирәк. Гамәлдәге законнар бала хокукларын тулысынча яклый. Әле бит гаилә хокуклары да бар. Тәртипсез тормыш алып баручы гаилә төшенчәсе кертелә икән, ул конкрет аңлатма булырга тиеш. Татарстанда 1 ел эчендә 2000 бала гаиләдән аерылган, яртысы законлы сәбәп аркасында 63 баланың иминлегенә куркыныч янаган була. Мин Норвегиядә яшәгәнгә күрә, бездә бу катгый тыела. Ама кайбер вакыт әлбәттә балага бераз көтенәлектер була. Ама мин башка карашта, минемчә бала белән яхшылап сөйләшергә кирәк. Социаль хезмәткәрләр гаилә эчендәге хәлне җентекләп карарга тиеш, бәлки аларга ярдәм кирәктер. Европа стандартларын бездә кулланырга кирәкми. Аш тоту, ашатма, менә шул вакытта инде аерга мөмкин. Бүген Россия югары судында чираттагы пленум утырышы узды. Анда 17 октябрьдә каралган проект янәдән тикшерелде һәм кабул ителде. Ләйсән Сабирова, Александр Лобанов, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Татар киносы беренче мәртәбә Европа экраннарында аны Германиядә карадылар. Узган елларда Европа татар яшьләре яшь кинорежиссер Илшат Рәхимбай иҗаты белән танышты. Татарстан фильмнарын Лейпцигта ничек кабул иттеләр? Уникаль татар киноуикенды хакында алдагы репортажда.
Илшат Рәхимбайның күз алдына китер фильмыннан үзек бу. Ул ике бер туган абыйның берсе мөселман, берсе христиан динен сайлауы хакында. Режиссерның һәрбер картинасы тирән фәлсәфи мәгънәгә ия. Ә иң мөһиме алар милли рух белән сугарылган. Шундый иштәлектәге иҗат җимешләре белән яшь режиссер Германиянең Лейпциг шәһәренә юл тотты. Татар киносын Европада таныту өчен. Күңелем бәхет белән тулы, үземнең монда булуым белән, сезнең янда булуым белән һәм сезнең шундый күләмдә килүегез белән. Прага, Вена, Мюнхен, Франкфурт, Берлин татар фильмнарын карарга килүчеләрнең географиясе киң иде. Менә мәсәлән татар кызы Чулпан тормыш иптәше Мартинны да алып килгән. Алар Ганновер шәһәре янындагы авыл җирлегендә 3 бала үстерә. Беренчедән безнең килүебезнең сәбәбе балалар миннән генә түгел, башка кешеләрдән дә татар телен ишетсеннәр дип бер клипны караган арада җылап та алдым. Татар мәдәнияте ире Мартинга да ят түгел. Татар телен өйрәнү бик мөһим минемчә. Шул очракта гына бала гаиләдәге бөтен туганнар белән элемтәдә тора, милли үзенчәлекләрне өйрәнә. Кинороликлар, клиплар, фильмнар Илшат Рәхимбайның татар җанлы картиналары Европада беренче мәртәбә. Германия яшьләре бу чараны уникаль кино-уикенд дип атады. Фильмнар бигрәк ташады. Алар барса да уйландыра. Татар теле белән бәйле булган бүгенге вазгыять бик зур борчу тудыра. Әлбәттә без бу хәлгә битараф булып кала алмыйбыз. Бүгенге чарада татар телен, мәдәниятын популярлаштыру өчен эшләнелә. Татарча сөйләшүче башка балаларны чакырдык бу чарага. Һәм бу балалар шул киноларны карадылар, кинотеатр эченә кереп утырып карадылар ул фильмнарны. Анда бик матур Татарстан күренешләре, бик матур фәлсәфи мәгънә бар ул киноларда. Ул безнең балаларга, менә шул чит илдә туган балаларга аеруча мөһим. Кем белә, бәлки мондый чаралар ярдәмендә татар мәдәнияте Европага кино аша тәрәз ачар. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Рәхимбай, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Спортта нинди яңалыклар бар? Безнең Акбарслар инде җиңү белән шатландыра алмады. Узган уенда менә Биектауда гер спорты буенча ил күләмендәге ярышлар үтте, анда җиңүчеләр билгеле булды. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыскан рекламадан соң Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Акбарсларның уңышсыз сериясе 3 уенга сузылды. Минск бызында узган очрашуда Динамоларның 4 голына Акбар составыннан Михаил Глухов нибары 1 алка белән җавап кайтаралды. Казанлылар 1-4 исәбе белән җиңелүгә дучар. Иртәгә Акбарс кунакта Витязь командасы белән очрашуга әзерләнә. Биектауда гер спортында ярыштылар. Гер спорты буенча әлеге дәрәҗәле ярыш легендар шәхес Тахир Беккинев исеме белән бәйле. Күркәм традициягә әверелгән турнир СССР һәм РСФСРның спорт стасын хөрмәтләп, аның якты истәлегенә багышланган. Ярыш башланыр алдыннан килгән кунаклар һәм якыннары Тахир Газимуллның бюстына чәчәкләр салды. Гер күтәрү ярышы 20нче тапкыр оештырылган. Россия төбәкләреннән 150 катнашучы осталыкларын күрсәтә. Тагир Газимович күп еллар Биектау районында аппарат җитәкчесе булып эшләгән, үзе гадел, бик тырыш һәм үзе дә спортчы булган, Татарстан чемпионы, Россия чемпионы булган кеше. Әлеге ярышны оештыруда Илшат Таһир улы да башлап йөрүчеләрнең берсе. Турнирның дәрәҗәсе артуга, катнашучыларның күбәюенә күңел шатлана ди ул. Я, конечно, очень рад и горд, что... Мин бик шат һәм горурланам, әти истәлегенә багышланган турнир елдан-ел популярлаша, дәрәҗәле кунаклар килә, күп кенә яшь спортчылар өчен бу ярыш зур дәрәҗә туплау майданы булып тора. Биектау районы данын яклаучы Рөстәм Галиев ярышларның берсеннән дә читтә калмый. Бу чыннан да көч таләп итә торган спорт төре. Татарстан күләмендә дә катнашып, хайран үзебезгә тазалык саулыкка яхшы йогынтылар ясый. Алдагы елларда Казанда яки Биектауда гер спорты буенча дөнья беренчелеге оештыру турында да фикер алыштылар. Бу турнирда Самара өлкәсеннән Алик Чебин абсолют чемпион булып танылды. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Киләсе тәүлектә һава шартлары әллә ни үзгәрми, уларак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганчысы җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Тиз арада арзан бәягә төрле корпуслы җиһаз сезнең үлчәмнәр буенча. ДМ паролен әйтсәгез, аш бүлмәсенә 25% ташлама. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23нче йорт. Телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча иртәгә көн якын чыгышта бөгелмә, баулы, азнакайда болытлы һава, көндезге сәгатьләрдә кар явуы көтелә. Киләсе тәүлектә дә температура әлегә плюс саклана. Төнге сәгатьләрдә температура плюс 4 градуска кадәр менә. Төньяк көнчыгышта да җылы булачак. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделе, Менделеевскида урыны белән кар урыны белән яңгыр явыр дип көтелә.
Пәнжешәмбе көнне бераз суыта, моның тәсирендә юлда бозлауыклар көтелә. Шуңа күрә игътибарлырак булсагыз иде. Иртәгә төньяк көнбатыш, Орча, Кукмара, Балтачта шулай ук көн болытлы һәм яңгыр-шомлы булыр дип көтелә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы һава, көньяктан уртача тизлектә җил. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда карлы яңгыр явачак. Төнлә 0, көндез +3 градус. Ноябрь кояшлы көннәре белән синдерергә ашыкмаса да, болытлар артында кояш барлыгында онытмасак иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Ачык акционерлык җәмгыяте Марбиафарм. Грипп һәм салкын тию кәефегезне төшермәсен. Гриппофлю ярдәм итәр. Гриппофлю. При насморке, лихорадке, ознобе. Гриппофлю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Гриппофлю. Умеренная цена. Солидная выгода на автомобили ГАЗ. До 340 тысяч рублей только в ноябре. Автоцентр ГАЗ Луидор, Казань. Звоните 288 87 78. Предложение не является публичной офертой. ГАЗ автомобиленең Татарстандагы рәсми дилеры Луидор Казан автоүзәге. Үз базасында автомобильләрне сату, камилләштерү, автосервис, гарантияда һәм гарантиядан соң хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнә. Луидор Казан, Себер тракты, 59-нчы йорт. Киләсе тәүлектә баш калабыз Казанда явым-төшемнәр көтелә. Төнлә 2-дән 4 градуска кадәр җылы, көндез +3 градус, көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркәмеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Бакирова шифаханәсе. Ул Татарстанда әйдәп баручы дәвалану урыны. Ул республикабызның чигендә һәм Россиядә бик танылган. Ел саен монда 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле дәвалаучылар һәм кунакчыл персонал сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга булышырлар. Наконец-то я приехал в Бакирово. Райский уголок, татарстанская Швейцария. Слов нет. Питание чудо, шведский стол, комфортные переходы, моцеста и грязи делают чудеса. Бакирово. Наш санаторий.